Elhamdülillah, бар ул башкорт җирендә, бар. Бердәмлек һәм матур мөгамәлә утраулары. Шуларның бере Кыйгы районы Сирбай авылы. Бүген улар зур проектта катнаша. Район конкурсында еңүче булып, Сирбайдар Айык авыл бәйгесенең финалына сыкты. Ошо конкурста катнашуыбыз безнең авылды татулаштырды, берләштерде, чөнки авыл әүдем катнаша. Бар сараларда ла әүдем йөриләр. Тырышалар, ярдәм кылыгылар. Сирбай авылынан сыккан якташтарыбыз еракта булһалар да безне хуплап, һәр вакыт шалтыратып, әйдәгез шундый саралар үткәрәк, төрле саралар үткәрәк, безгә шалтыратып, хуплап торалар. Без күп төрле саралар үткәрәбез. Батырдар иле, батырдар көне, быймаларда футбол үткәрдек, мастер-класслар үткәрдек, быйма эшләү серләренә өйрәттек. Һәм дә инде күңелле ялдар үткәрдек гаиләләр белән бергә. Кис ултырудар үткәрдек, кадымәһе үткәрдек. Был саралар барыһы ла безнең авыл халкы ярдәмендә үткәрелгән саралар. Авылда эскән кеше юк, дип шөкер итте Сирбай акакалдары. Исерткес исемлектәр менән мавгусы булмаһа, яман гадәтте искәртү, тәрбия эше, халыкты татулаштыру һәр вакыт безнең өчен көн үҙәгендә, тине мәсҗид имамдары. Күбрәк менә шул бергәләшеп эшләйбез. Күп борын-борындан әлегелектән килә торган өмә белән йөрү. Өйләрдә күтәрү, бергәләшеп күмәк эшләй торган. Четверик менә шул арвахтар көненә дип җыелабыз инде. Йома көне менә булай амалга җыелабыз. Күбрәк балаларны менә хәзер укырга өйрәтергә кирәк. Язарга өйрәтергә кирәк. Бердән күздә өйрәнә, телдә өйрәнә, ул язарга өйрәнә башлаалар. Бер үк вакытта. Бұл Сирбай туған ауылым, өзім Арслан ауылында яшәһәм дә, ошо үземнең ауылдаштарга дин белеме бирү өчен алдына һәйән килеп дәресләр үткәрәмен. Һәм бына безнең әле әйтеп киткән Тимергали имам мондагы мәсҗидтә ул яшь имам инде аңа ла төрле кәңәшләр биреп, һәм ауылдаштарның билемен күтәрергә шундый максат белән дәресләр үткәрәбез. Ир-егетләргә 1 сагать, хатын-кызларга 1 сагать аерым дәрес үткәрәбез. Һәм бына быел инде был Сирбай авылы Аяк авыл конкурсында катнаша. Авылды хәстәрләү ябай халыктың яшәү рәвеше. Рухташ, яндәш, дугалаш Сирбайдар. 5 бала туып бетердем. İkinci улым Нуриман исемле улым мәшһүр мәсҗид халырга булып, хәзрәт булып, мәшһүр мәсҗидте Нуриман улым төзелә инде. Төзеп биткәч тә әле изгелген күрә алманы, әйбәтләп эшләп бетә алманы, ярты юлда калды тихәк тә яра инде. Вафат булып куйды, вафатына 1 ел була. Менә тугандары алып китте инде юлыннан, ярай әйбәт кенә эшләп килә, хәзер мәсҗид халык әйбәт. Киявым шулай мәҗин булып, улымма бергә укып башлагайны. Хәзер малаем 5нче малаем, Зөфәр исемле малаем алып барып торды инде, әле алып баралар. Келинем Мустафика мәшһүр мәсҗидтә бик оста матур итеп үткәрәләр, азна һайын менә халык йөри, бик әйбәт йөри халык. Нуриман хәзрәт менән мәсҗидкә йөреп, бергә укырга йөренегәндә, Тимергали хәзрәт менән бергә шунда укуымды башлап ебәрдем. Анда без тәүдә гарәп алфавитын гына өйрәндек әле, әлхәмдүлилләh. Укып алып киттем. Авылдаштарыма охшай дип уйлыйм инде. Аяттарга йөрибез, җыелышабыз. Мәсҗидтә йома һайын, йома сайын, йома намазларын үткәрәбез бергә. Йыелып торабыз, әлхәмдүлилләh. Шул рәхмәт барһына ла шулай килеп барып поддерживать иткәннәр өчен шуннан. Менә Аяк авылы сараһын бергә шулай әүземләштереп үткәреп торабыз.
Үземдең белемемде барыһына ла шулай таратаһым килә, теләүселәр дә бар. Үткән аҙна ла шулай һөйләштек, Хакимян хәҙрәт менән бергә шул башлап ебәрергә инде. Ғәрәп телен тәүҙә өйрәнеп китеп, динебеҙҙе үҙләштерергә, төпләндерергә. Әхлаҡи ҡиммәттәргә ҡытлыҡ киселгән бөгөнгө заманда Сирбайҙар кеүек үҙендә яуаплылыҡ, ихласлыҡ, тырышлыҡ кеүек сифаттарҙы тәрбиәләп, эшен яҡшылыҡҡа таянып башҡарған тырыштар ауылды йәшәтә, күтәренке рухты иман ярҙамында һаҡлай. Изге уй маҡсаттарының барыһы ла тормошҡа ашһын, иншаллах. Ауылдаштарға ҙур рәхмәт. Бына актив бар, активтар бик тырышып эшләйҙәр, дәртлеләр, килендәр ярҙам итәләр бит. Барыға бер-берегеҙгә татыу булып башлай. Ошо башҡарылған эштәрҙе әйбәт итеп алып барырға яҙ һәм